Hayırlı gün. Ben Şamsettin Ruhaniçe. Мен 3 yıl öğretmen. Gol dizisindeki kursta katnaşam. Bu yılda 4. yıl toplar bizim katnaşımga teleyim. Мен aktif okuşu, Selet uyuşmasında da işleyim. Şolay men sport bilen de şugullanam. Hem özümün hikayelerini Gol dizisindeki premiyaga жиберем. Мен мында yıl сайын katnaşam, миңа бик ошый. Мен мында өзümнең йортыма кирип киләм. Biz türlü master-klasslarda katnaşabız, ekskursiylarda yürüyübüz. Mındагы türlü jüriler bilen, Rifat Salah bilen, Galimcan Gülmanov bilen, Rüstem Galiulin bilen türlü bəhasli temalarga сөйләшәбез һәм аларны чишергә тырышабыз. Үземнең хикәяләремне аларга күрсәтергә тырышам, алар белән киңәшләшергә тырышам. 2024 yıldan мен дә үземнең яңа хикәямне алып киләчәкмен. Аларга тагын бер тапкыр күрсәтәчәкмен. Алар белән тагын бер тапкыр киңәшләшәчәкмен. Миңа бу премия бик ошый һәм мин кабаттан да килергә телим. Дусларыма да бу премияны күрсәтәмен, дусларымны да чакырамын. Без анда очрашабыз, бергә төрле мастер-классларда бергә катнашырга тырышабыз.